Сәхнә аланында, мәйданда алсуларның алсуы Алсу Хисамиева. Җилкин шәкләр киңәшемне тыңлагыз, ир-егетләр сайраганда авыз ачып тормагыз. Егетләрнең кайберләре җинсадан чалбар кия, башын югары күтәреп миңа тиңнәр юк дия. Егетләрнең кайберләре җете ак күлмәк кия, крокодил яшы агызып сенсез мин үләм дия. Егетләрнең кайберләре фетр эшләп кия, сукбана торгач көзгедән үзенә күз тия. Ир-егетнең кайберсенең бил бава чиста киндер, уны мискеннәр кайчагында куркак куянга тиңдер. Ир-егетнең кайберсенең кигәне күннән генә тыштан ялтырап турса да эчендә кибәк кенә. Ир-егетнең ир дигәне үз сүзен сөйли белә, курыкмыйча, алдашмыйча сөйгәнен яклый белә. Кызлар егетләрнең шөне мәхәббәт кадерен белә, авырлыкларга бирешми ир булып кала белә. Кызлар егетләрнең шөне мәхәббәт кадерен белә, авырлыкларга бирешми ир булып кала белә. Кызлар егетләр